Бүгінге бәйрәм иртәсе махсус bir олы концерт булып, якташыбыз Яңа Кулатка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Ардисланова Мәвлегөл Хусаиновнага багышланыр. Бүген аңа 55 яшь тула. Ике бишлеле юбилейлы туган көне белән аны иң беренче булып яраткан тормыш иптәше Ринат Яхевич котларга булды. Хөрмәтле, яратканым, сөекле хатыным. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша туган көнеңдә сиңа котлау булып бара бирешсен. Мәңгелек яз, чәчәк, гөлләрле яз, бүләк итәр идем мин сиңа. Күктән алып якты йолдызларны сибәр идем тормыш юлыңа. Бүләк итәр идем чишмәләрнең саф моңнарын, язгы таңнарны. Тагын сиңа бүләк итәр идем яшьлектәге алтын елларны. Яңа Кулатка авылының гүзәл чәчкәсен үземнеке итеп яши башлавыма 35 ел тулды. Шул дәвердә тормышның төрле ягын да туры килде күрергә. Тик минем хатыным ул аңлатып бетермәслек көчле рух иясе. Ул гел әйтә торган иде. Ринат, барысын да булдырабыз. Ашыкма, көннекен көнгә мәсьәләләрне шишәргә кирәк дип. Шулай шишә икәү бергә картлык сафына керәбез. Оныклар шөкер үсеп килә, ә ике улыбыз киленнәребез белән күңел шатландырып, матур яшәп киләләр. Рәхмәт кадерлем барысы өчен дә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп, мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик нык яратам, сөеклем. Җаным, тормыш юлдашым. Янәшәмдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаилә учагы, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, пара кыш көндәшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, айрылсам ярымнан, үләрмен саргаеп мин сары сагыштан. Гомерем юлында бул миңа терәк, бәхетле булырга бары син кирәк. Мин яратам сине, ә син мине, бәхет өчен тагын ни кирәк? Уйлама әле картаям дип, шат, көләш бул, сүнмә, сүрелмә. Кадр-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Хөрмәтле Мәвлегөл Хусаиновна, яраткан тормыш иптәшегез үз мәхәббәтен матур җыр аркылы да сезгә ирештерәсе килә. Каршы килмибез, кабул итеп алыгыз. Bir yılmayıp qaradın nige? Partayıp min gaşıkmın, gaşık üzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık gitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık gitse de. Çeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşıkça, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyen, vartlık gitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyen, vartlık gitse de.
başımızda bizi suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Varlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Varlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Varlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Varlık gitse de Татарстан Республикасы Түбән Кама шәһәреннән алдагы кытлау хаты булыр. Мәхәббәт һәм хөрмәт хисе белән сугарылган әлеге хатта Мәвлегөл Хусайновна Ардисланованы күркәм юбилее белән ихластан улы Илдус, килене Римма, оныклары Алина һәм Илсаф, улы Илдар, килене Эльвира, оныклары Амир һәм Кәрим котлыйлар. Алар сезгә, Мәвлегөл апа, җир шарының бар изге теләкләрен ирештерәләр. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, безне тәрбияләп үстердең. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз, әнкәй. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына, нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Тормыш юлыбызда яшәү илгесе булган әниебез. Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Бу дөньяда иң якын дустыбыз да, сердәшебез дә син, ачык күңелле әниебез һәм әбекәебез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да, кайнар кочагы да. Бу дөньяга безне кем тудырган, бүләк итеп тормыш шатлыгын, яшәү көче биргән иң мөкатдәс әниләрнең күңел сафлыгы. Кем соң безгә хисле күңел биргән, җырлар өчен биргән бармагын, җир йөзендә әнидән дә якын, иң кадерле кеше бармысын. Хөрмәтле әнкәебез һәм газиз әбекәебез, котлы булсын туган көнең, безнең өчен туган көнең. Өй түрләребез килеп торсын, туганнарыбыз килеп торсын. Кайткан сайын синең яннарыңа колаш җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбияңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Тормыш чишмәләре шелтерәп аксын, мәңге суы кипмәсен. Син булганда безнең тормыш матур, син бит әле безгә бик кирәк. Туартаңнар әле чиксез булсын, шатлыгы да булсын күбрәк. Кадерле Мәвлегөл Хусайновна, туган көнегез белән сезне. Һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр.
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Үшінші кайнар сәлемебезне біз Татарстан Республикасы Түбән Кама шәһәреннән алдык. Әйтергә кирәк, еракларда да безнең тапшыруны яратып карауларын белдереп, язган хатны аеруча җылы кабул итәбез һәм инде чәчми-түкми адресатына җиткерәбез. Бүген безнең кадерле, яраткан сеңелебез, апабыз, Иске Кулатка бистәсендә гомер итүче Мәвлегел Хусаиновна Ардисланова үзенең матур туган көнен каршы ала. Аңа 55 яшь тула. Шул уңайдан без Түбән Кама шәһәреннән апасы Надия Хусаиновна, кызлары Динә, Альбина, кияүләре Илназ, Әлфис, оныкларым Тимур, Асель һәм Самат, Шайхутдиновлар гаиләсе, Алсу, Рафил, уллары Нияз, кудагылары Розалия, Роза, Флюр ихластан сезнең тапшыру аркылы кытларга булдык дип язалар. Әти-әни кучагында без 6 бала үстек. 6бызның да 6 төрле язмышы булды. Аның җилләре кемне кая илтте, кай якларга яшәргә калдырды. 6быз 6 төрле булса да бездә бер канага, бер якын җан яши. Бүген арабыздан беребез туган көнен каршылый. Мәвлегелебез йомшак күңелле, сабыр. Шунлыктан һәммәбез дә туган якларга кайткач, анарда кунакта туктыйбыз. Киявебез Ринат белән ул бик җылы итеп безне каршы ала. Үз эшендә ул хөрмәткә лаеклы. Узак еллар май эшкәртү заводында, аннары оешма таркалгач район үзәк хастаханәсендә эшләргә күчте. Якыныбыз безнең, кабат синең гүзәл туган көнең, ләкин бу юлы аеруча матур юбилей. Кайчак шундый минутлар була, шатлыгыңны да, моңсу чагыңны да уртаклаша алырдай кешене аеруча кирәксенәсең. Ул сине дөрес аңлый, үзе кебек яхшы белә, аңа барысын да сөйли аласың. Һәм ул сине җылы сүзләре белән тынычландыра ала. Без синең турында сөйлибез, кадерле сеңелем, сөекле апабыз. Һәм һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел, киң йөрәкле булып калуыңны телибез. Ак күңелле, саф күңелле якыныбыз, син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Иң кадерле, иң газиз син, әткәмәнкәм шикелле син. Һәр чак бәхет таратасың, сеңелем җаным, сөеклем син. Әгәр килсә кешебездән киң җиһанны кичәр идек, йолдызларны чәчәк итеп, юлларыңа тезәр идек. Гадел дә син, мәрхәмәтле, безгә синең белән бик рәхәт. Матур апабыз, барысы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Синең күңелеңдә һәр чак җылылык, кирәк кадәр балалык һәм олылык, кирәк кадәр тыйнаклык һәм кыюлык, гамәлләрең безгә үрнәк булырлык. Хөрмәтле Мәвлегел Хусаиновна, апа-сеңелләрегезнең туганлык кеше турында җырларын бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Зур мәлкәтем бар бәхетемә, байлык түгел туплап җыйганнар. Сездән башка ничек яшәр идең? Ярый әле сез бар туганнар, чын туганнар, бергә сөенгәннәр, кайгыларны бергә куганнар, чын туганнар,
Читке кеткенлеріне бұрынғылар барлап жиғаннар. Әткен васиетін бұзмай беру, айырылмай яшік туғаннар. Шын туғаннар, бірге сүйінгеннер, қайғыларыны бірге буғаннар. Шын туғаннар, болып туған үшін, рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Шын туғаннар, бірге сүйінгеннер, қайғыларыны бірге буғаннар. Шын туғаннар, болып туған үшін, рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Жонда тарта, қонда тарта бізіні, біз түгел ұл қадір жойғаннар. Көмек шоқтағына күш біліне, айырылмай яшік туғаннар. Шын туғаннар, бірге сүйінгеннер, қайғыларыны бірге буғаннар. Шын туғаннар, болып туған үшін, рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Шын туғаннар, бірге сүйінгеннер, қайғыларыны бірге буғаннар. Шын туғаннар, болып туған үшін, рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Шын туғаннар, болып туған үшін, рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Рәхмәт сізге, рәхмәт туғаннар. Түбән Кама шәһәреннән Мәвлигел Хусайновна Ардисланованы 55 яшьлек юбилее белән туганнары абысы Фуат Хусайнович, энесе Камил Хусайнович гаиләләре белән, Сызрань шәһәреннән апасы Зөһрә Хусайновна, Хвалынск шәһәреннән Надя Ганбаева, Яңакулаткадан Наҗия апа Узбекова гаиләләре белән ихластан котлап, күңел түрләрендә булган иң олы котлау сүзләрен җиткерәселәре килә. Туган якка кайту үзе бәхет. Ләкин әтияни булмагач, кайдадыр тукталыр өчен якын кешеләрен кирәк. Менә инде Мәвлигел белән Ринатыбыз иң кунакчыл, иң ачык күңелле кардәшләребез безнең. Кайчан гына барма, бер дә авырсынмыйча, тәмле ризык, тулы табын, яккан мунча, шат күңел белән каршылыйлар. Якыныбыз безнең. Менә синең гомер уртасында каршылаган бик матур бәйрәмең җитте. Тормыш көндәлегенә 2 бишле куелды. Бу лайыклы билгеләр, шиксез. Син бар хатын-кыз алдында булган барлык максатларыңа ирешә алдың. Гаиләң матур, тормышың нык, балаларың тәртипле. Бәхет өчен тагын ниләр кирәксең? Бүгенге күркле бәйрәмендә сиңа исәнлегеңнән аерылмыйча, гел бәхетле булып яшәвеңне телибез. Бел, син бу дөньяның бар яхшылыгына да лайыклы кеше. Тормышыңда төшенкелеккә бирешмичә, гел матур кәеф белән генә сиңа Ходаем яшәргә насыйп әйләсен. 55-тә элек дәүләт пенсияга чыгарды. Хәзер әле бик иртә дип карар чыгарып куйды. Иртәдер шул, син яшь әле, бик матур күренәсең. Бу тормышта бар нәрсәгә шатланып сөенәсең. Шулай булсын, матур узсын алда синең гомерең. Җыламасын, арымасын бер кайчан бер күңелең. Бәхетләрең ташып торсын, гел елмай кадерлебез. Юбилеең белән котлап, сиңа җырлар бирәбез. Кадерле Мәвлигел Хусайновна, бар якыннарыгызның теләкләрен берләштереп, алда матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз.
Яшьлегемдән сукмакларга күптән инде карлар яуган. Янып беткән ушакларда тик яшьлегем истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Сөйәм дейіп, көттәм дейіп, әйткән сүзләр кабатланмый. Үтте бит ул дисәләр дә, юк яшьлегем онытылмый. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Ардисланова Мәвлигел Хусаиновнаны матур юбилее белән, 55 яшь тулган көне белән иң төпчек инесе Яңа Кулат авылыннан Рамил Хусаинович, тормыш иптәше Гөлфия Яхьевна, уллары Рәис, кызлары Гөлшат, кияүләре Илнур ихластан котлыйлар. Менә инде безнең якын кешебезгә 55 яшь тула. Нәк 55 ел элек ул Яңа Кулат авылында гаиләдә 4нче бала булып дөньяга аваз салды. Әйе, 4нче бала булса да ул барысы тарафыннан да нык көтеп алынганы булды. Минем бәхетемә туган кешем дим мин аның хакта. Чөнки мине төпчекләрен ул гел үстерешергә ярдәм итте. Бүгенге көнгә кадәр янәшәмдә терәк булып атлый. Бүген дә без анардан башка тормышыбызны күз аллый алмыйбыз. Ул гаилә корып Кулаткага күчеп китте. 2 сокланырлык уллар үстерде. Хәзер инде 4 яраткан оныгына сөекле әби булып яши. Кадерле без, 55 яшьтә инде үз тормышына, үз гомереңә бәя бирә аласың. Син 2 бишлесенә дә лаек кеше. Юбилееңдә сиңа ихластан саулык телибез. Улларың шатландырып торсыннар. Без якыннарың белән ешрак күрешеп, алда гомер итик. Җитештек, алтын төслебез, бик күркле юбилейга. Ниләр генә теләк итеп сиңа икән салырга. Теләгебез безнең гади, алда гомерләр көтсен. 55 генә түгел ул, 100 яшьлеге дә җитсен. Иң кадерле апакаем, сөекле бәгыркәем, көтсен сине бары шатлык, алда тик бәхеткәең. Үзең алтынга тиңәле, сабырлыгың көмештәй, яшә алда бары көлеп,
нурлар шәшеп кояштай. Кадерле Мәвлигөл Хусайновна, якыннарыгызның матур теләкләрен яраткан җырчыгыз Әнвәр Нургалиев башкаруындагы матур җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Тагын бер котлау хатын Мәвлигөл Хусайновна Ардисланова хөрмәтенә без Новоспасск бистәсеннән алдык. Кодагыйлары Рамазановлар гаиләсе Наил Адельшевич һәм Наҗия Абдрәүфовна сезнең хөрмәткә бик җылы сүзләр язганнар. Туганлашу безнең күптән инде булды. Әлеге вакыт эчендә без бер-беребезне яратып, танып, хөрмәтләп яши башладык. Туганлаштык дисәк тә һич ялгыш булмас. Төп сүз бүген юбилярша турында барыр. Кодагый, синдә хатын-кызларның бар матур сыйфатлары гына тупланган. Синең йөзең айдай балкып тора. Акылың олы китап акылы. Уңганлыгың барысы эчендә күренә. Хезмәтеңдә сине хөрмәтлиләр. Балаларың инде урнашкан, димәк гомереңнең иң матур вакытына җитештең. Әлегә карт түгел, тик тормышның төп максатларын үтәп өлгердең.
Bu neticelerge erişiğinde elbette Kudabızның da ülüşü zor. Çünkü ul gaile başlığı bularak bar kişin koygan. Hem bugüngege gailegizge köz demesin sıklanırlık. Çın күңелдән сине кыдагы матур юбилейың белән кытлыйбыз. Рәхмәт сиңа, балабызны килен итеп түгел, ә инде үз кызың шикелле күрә алганга. Ни теләргә? Акча теләргә кирәк булмас, чөнки ул бер көнлек тузан бөртеге. Аннары малда бәхет түгел. Саулык телик икегезгә дә. Бәхетегез кимемәсен, бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, кыдабыз белән матур гомер итегез. Кыда-кыдагы чакырган бәйрәмгә килеп җиттек. Аларга ихлас күңелдән исән булыгыз дидек. Ярый әле язган безгә кодалашып яшәргә. Язсын Раббым алга табага яшеннәрдә яшнәргә. Кирәк кадәр байлык бирсен, ташырлык саулык белән. Кытлыйбыз ихлас күңелдән матур юбилей белән. Күп узгансыз икәү бергә, бар авырлыклар үтеп. Хәзер инде насыйп булсын яшәүләр бәхет көтеп. Кытлы булсын, матур булсын юбилей кыдагый сезнеке. Сез иң матур, иң кадерле, якын кешеләр безнеке. Кадерле Мәвлегел Хусаиновна, кыдаларыгыз бүләк иткән җырны алга таба бары сезнең өчен яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, матур юбилеегыз кытлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, яшьлек юбилейлы туган көнендә Мәвлегел Хусаиновна Ардисланованы кытламыйча булдыра алмаган элеккеге хезмәттәшләре исеменнән дә безнең почтага хат килде.
Май эшкәртү заводында бергә хезмәт иткән Равиля Абдулловна, Равиля Якуповна, Гөлфия Расимовна, Сания Абдулловна, Нурия Адельшевна, Руфия Равилевна, Суфия Шакировна һәм Фатыма Якуповна болай дип язалар. 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын дип, бушка мәкалләр яңгырамый. Безгә дә 100 дустыбызны алмаштыра алырлык дустыбыз Мәвлегөл ул. Язмыш безне иске кулатка бистәсендә гөрләп эшләп килгән май эшкәртү заводында нык бәйләде. Без бергә эшләдек, яшьлек елларының иң матур хатирәләре аның белән бәйле. Май эшендә йөздек дип, көлешеп сөйләшергә генә калды инде хәзер. Тик гомер агышы оешманы таркатып, безне төрле якка аерды. Бер-беребездән ерак яшәмәсәк тә, барыбер еш күрешеп булмый. Тик көн саен без шалтыратышып, хәлләребезне белешеп, бәйрәмнәр белән бер-беребезне котлап яшибез. Кадерле дустыбыз, синдәйләр дус булу зур горурлык. Без синең гаиләңә дә сокланып яшибез. Яраткан тормыш иптәшең белән алга табада, ике балагызның бәхетенә куанып, оныкларны матур гына тәрбияләп үстерергә насыйп булсын сезгә. Бүген туган көнеңдә теләгебез сиңа бер, дуслык хисләребез озын-озак өзелмәсен. Гел шулай сер, шатлык, кайгыларны бүлешеп, матур гомер итик. Саулыгың какшамасын, ирең яратып хөрмәт итсен, балаларың сиңа гел шатлык китерсен. Хәтерлисеңме, дускайым, без нинди яшьләр идек. Баскан җирдән ут чыгарып, дәртләнеп йөри идек. Үтте җүләр яшьлек чаклар, матур картлыкка кердек. Дуслар булып калу өчен күрәсең серен белдек. Бер кайчан бер үпкәләми яшәдек бу дөньяда. Шулай узак еллар әле торыйк бергә алда да. Арабызда дуслык хисе ныгыганнан ныгысын. Бүген синең туган көндә бездән җырлар яңгырасын. Кадерле Мәвлегөл Хусаиновна, элеккеге хезмәттәшләрегез юллаган матур теләкләргә ихластан без дә кушылабыз. Бәхетле булып, матур гомер итегез. Ә матур җыр сезнең өчен яңгырый. Мәртәбә укыдым истәлекле дәфтәрне, бәхет теләп киләчәккә дуслар язган сүзләрне. Бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Тормышыңда барысы да яхшы булсын дигәнсез, иң зур теләк бу дөньяда. Бәхетле бул дигәнсез, бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Йөртәмен күңел түрендә дусларның шул теләген. Дөньяда һәрбер кешегә бәхет теле йөрәгем. Бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәхетле бул, кабатлый минем йөрәк. Бәхетле бул,
tilak. Бәхетле бул, кабатлы минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәхетле бул, кабатлы минем йөрәк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәхетле бул, иң зур тылсымлы теләк. Бәйрәм, ягъни юбилей шатлыгын уртаклашыр өчен бүген Ардислановларга кунакка гаилә дуслары да килеп җитәчәкләр. Алар арасыннан Гөлсем Рәхимҗановна, Наиля Дельшевич, улы Илдус, кызлары Алсу, апасы Әлфия булырлар. Безнең тапшыру аркылы да алар кытлау сүзләре ирештерәләр. Мәвлегел Хусаиновна шикелле кеше безнең дуслар санында булуы белән без хаклы килеш горурланабыз. Авыр чагында ул гел ярдәм кулы суза. Шатлыкларында чын күңелдән шатлана белә. Аның гаиләсе дә бик матур. Яраткан ире Ринат Яхевич уңган, тырыш. Балалары тәртипле. Ә инде оныклары алар өчен сөеп туймаслык гүзәл чәчкәләр булдылар. Дустыбызга мал теләргә артык кирәкмәс. Шөкер, тормышы төгәл. Анарга һәм гаилә әгъзаларына без бары саулык телибез. 2-5 синең өчен хаклы килеш куелган билгеләр. Дуслар була бик күп төрле. Син бездә кадерлесе. Төрле чакта безнең өчен бары үрнәк өлгесе. Киңәшләрең алтын синең. Ярдәмең саналгысыз. Ярый әле тормышта сез безнең дусларым барсыз. Кытлы булсын юбилеең, бәхеткә күмелеп яша. Якыннарың һәр чак синең, булсыннар ул янәшә. Эшләрең гел үргә генә, үрелсен кадерлебез. Сиңа олы шатлыкларны дустыбыз без телибез. Хөрмәтле Мәвлегел Хусаиновна, ихлас күңелдән дуслык хисегезнең артканнан теләп, бүген юбилеегыз белән кытлыйбыз һәм үз чиратыбыздан кушылып, матур җыр сезгә бүләккә юллыйбыз. Матур булып, таңдарата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз кытлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә.